Сезнең һәрберегез көтүче һәм һәрберегез үз көтүе өчен җаваплы. Хакыйкый мөселман кеше өчен җаваплылыкны тою үзенең гаиләсен Аллаһы Тәгалә кушкан рәвештә тәрбияләү белән була. Әгәр мөмин мөселманга Аллаһы Тәгалә балалар бүләк итсә, ул аларны ислам рухында тәрбияләү өчен барлык нәрсәләргә дә игътибар итә. Аларга күркәм тәрбия биреп, холыкларын үзәлләндерә, әдәп өйрәтеп, матур гадәтләргә күнектерә, эс башларыннан бигрәк акылларын кайгырта. Ул балаларның күплегеннән курыкмый, аларның да Аллаһы Тәгаләнең бәндәләре икәнлекләрен истән чыгармый, бала мәшәкатьләрен сабырлык, түземлек белән күтәрә. Ул балаларын артык иркәләми. Һәр нәрсәне алар ихтыярына куймый, алар алдында яман сүзләр сөйләми, сүгенми. Куркак булып үсмәсеннәр өчен аларга төрле куркыныч нәрсәләр сөйләми. Балалары алдында үзен әдәпле тота. Аларга иман, дин хөкемнәрен, хәләл һәм хәрәмнәрне белдерә, дини һәм дөньяви гыйлемнәрне өйрәтә, фарыз, ваҗиб, сөннәт гамәлләрне үтәргә гадәтләндерә. Балалар тәрбиясе өчен малын кызганмый, чөнки ул гүзәл тәрбиянең бетми торган мирас икәнлеген яхшы белә. Мөстәкыйль дөнья көтәргә өйрәнсеннәр өчен ул аларга төрле һөнәрләрне өйрәтә. Чөнки ул эшсез һәм ялкау балалар үзләренә дә, башкаларга да бернинди файда китермәячәкләрен яхшы белә. Баланың ата-ананы карап, аларның хакын үтәүе никадәр зур һәм никадәр мөһим булса, баланың ата-ана өстендәге хакы да шул кадәр зур һәм мөһим. Ата-ана булган кеше үзләренең өсләрендәге бала хакларын да тиешенчә үтәргә тиешләр. Ата-ана иң элек балага күркәм исем куярга тиешләр. Аннан соң баланы дөрес итеп тәрбия итәргә кирәк. Яшь вакытында тиешенчә тәрбия алмаган бала зурайгач яхшы кеше була алмый. Бабайлар әйткәнчә, ана сөте белән кермәсә, тона сөте белән кермәс. Аннан соң оясында ни күрсә, очканында шуны куар. Бабайларның бу сүзләре бик мәгънәле сүзләр. Алар аны ачынмыйча гына әйтмәгәннәр. Бала дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булсын өчен аны бигрәк тә яшь чагында карарга кирәк. Өстен башын кулдан килгән кадәр пак тотарга, вакытында ашатып тамагын туйдырырга, тиешле вакытында йоклатырга, кәнфит, шикәр шикелле нәрсәләрне күп ашатудан сакланырга кирәк. Мөмкин булса, 6 айга кадәр сөттән башка нәрсә ашатмаска, ашатканда да сәламәтлеккә зыян китермәстәй нәрсәләрне ашатырга кирәк. Пычрак исле урыннарда яткыру, озак юындырмыйча тору, яшь балалар кулына бирү, әллә нинди имтымнар белән маташулар яшь балаларның ширле булып үсүләренә сәбәп була торган нәрсәләр. Аннан соң балаларны яшь вакытта елатып уйнамаска, бүкәй килә, амам килә, чуаш алып китәр, пәри алып китәр, мулла колагыңны кисәр дип, һич бер вакытта куркытмаска кирәк һәм һич бер вакытта ырышмаска, кул белән сукмаска кирәк. Кымычаулана башласа, тәмле тел белән йомшак кына юатырга кирәк. Шулай булмаганда, бала үпкәләүчән, тыңлаусыз, холыксыз, йөрәксез булып үсәр. Азрак аңлый һәм сөйләшә белә башласа, аның алдында ярамас эшләр эшләү, әдәпсез сүзләр сөйләү, ачуланушы кебек нәрсәләр булмаска тиеш. Аны һич бер вакытта ялгыз калдырмаска, кызу һәм салкын урыннарда тотудан сакланырга кирәк. Үсә башлагач, әдәпсез балалар белән катыштырмаска, начар уеннар уйнаудан сакларга, һәр вакыт һәрбер кыланышына күз салып, ярамаган эшләрен әйтеп, алардан биздерә торырга кирәк. Шулай ук балаларга берәр нәрсә хакында алдап сөйләүдән,
Кулдан килмәс эшне кушудан, артык иркәләп холкын бузудан сакланырга кирәк. Балалар 7 яшьләренә җиткәч, аларны укытырга бирергә кирәк. Ир баланы да, кыз баланы да укытмыйча калдырырга һич ярамый. Балаларның дөнья ахирәт бәхетенә илтә торган юлларның беренчесе яшь чакта сәламәтлеген, хулыгын саклап үстерү булса, икенчесе гыйлемдер. Баланы вакытында укытмый калдырдыңмы, аннан соң аңардан һич бер игелек көтәргә, аны бәхетле итәм дип тырышырга ярамый. Надан калган бала ни кадәр гынах кылып яшәсә, гынахысы ата-ана өстенә төшәчәк. Балаларны дөнья гыйлемнәрендә, ахирәт гыйлемнәрендә алырдай яхшы мәктәпләргә биреп укытырга кирәк. Укыган вакытта вакыт хезмәтенә алданып баланы укудан бүлмәскә. Китап, каләм, кагаз кебек нәрсәләрен вакытында җитештереп торырга һәм укыганын, укымаганын тикшереп, укып нәрсәләр белгәнен төпченеп торырга кирәк. Җәй көннәрендә һәр вакыт яныңда йөртеп, кыз бала булса анасы, ир бала булса атасы дөнья эшләрен һәр кайсысын бертөкләп өйрәтергә. Мөмкин булса берәр һөнәрдә өйрәтергә кирәк. Ир бала булса да, кыз бала булса да үсеп җиткәндә һәр кайсы йорт эшләрен, дөнья көтү юлларын яхшылап өйрәнеп бетәргә тиешләр. Эшкә өйрәткәндә дә, башка вакытларда да аларны сүгеп, шелтәләп, үзеңнән биздермәскә. Бәлки һәр вакыт балам, бәпкәм дип йомшак телең белән өйрәтергә. Әгәр гаепле эшләре булса, аның алай ярамаганлыгын, андый эшнең зыяннарын матур итеп сөйләп, үзеңнән разый кылырга, ата-анасын якын күреп, аларга итәгать кылырга күндерергә кирәк. Агачны баштан, баланы яшьтән бөк. Төрдәше баланы баштан, талны яшьтән. Алдаштырырга бала яхшы. Алдаштыру юк бар белән юату, төрдәше алдарга бала җайлы. 6-дагы 60-ка. 6 яшьнәчә бала гадәттә ата-ана кулында үсә. Һәм шул тәрбия белән кергән холык 60 яшькә хәтле китәр дигәне. Әйтик, бала 6 яшендә ана телен яхшы белеп калса, 60-ында да онытмый. Тәрбиячелек галиме Макаренко әйткән: кешенең нинди булачагы төбендә. Сез аны 5 яшьлек гомерендә нинди кеше итүегезгә кайтып кала. Сез аны 5 яшенә чаклы кирәгенчә тәрбия итмәсәгез, аннары аны яңадан тәрбия итәргә туры киләчәк. Иң читене дә менә шунсы инде. Төрдәше 6-дагы акыл 60-ка барыр. Ана балага атаны бер өлеш начар күрсәтсә, балалары 5 өлеш начар күрерләр. Ана кеше вактавык, әмма балалар үрдәк чебие булса, күпме кырыга чакырса да суга качарлар. Ана өйрәтсә, балалар җитез булыр, ата өйрәтсә, балалар акыллы булыр. Ана сөте белән кергән онытылмый. Ана сөте белән кермәгән, тона сөте белән кермәс. Бала тәрбиясенең башы, нигезе анада. Әйтик, туган тел, җыр, көй һәм бию өйрәнү, эшкә ярдәм, олыларга хөрмәт һәм әдәпкә өйрәнү, паклык, тугрылык һәм ярату һәм башкалар. Инде яшьтән ана тәрбиясе белән балага кермәгән сыйфатлар соңыннан аңа үзләшмәсә гаҗәп түгел. Ата-ана бердән булса, балалары күндән була. Яки күркәм була диләр. Баланы иң бузган нәрсә, атасы аны шелтәләгәндә анасы бала алдында атага каршы торуы. Ата-ананың балага бер сүзле булмавы. Мондый бала өчен атаның авторитеты калмый, анага үз сүзләнеп хөрмәте калмый. Бала бозыла.
Ата гайрәтле булса, бала гыйбрәтле була. Баланы тудырып та үз иркенә генә кую тәрбия түгел, бәлки аңа максат табышу, юнәлеш бирүдә. Аны кыю һәм уңган кеше итүдә ата-ана бер сүздән гайрәт белән турып тәрбия итәргә тиешле дигәне. Атай барда атай баш, ата юкта анай баш, ана юкта апа баш, апа юкта үзем баш. Атасы гармунчы булса, баласы биюче булмый хәле юк. Атасы күрер, улы сөйләр, анасы күрер, кызы сөйләр. Атны иретә белмәсәң, чыгымчы булыр. Атың юртыр сыйлап, балаң үстер киләп. Аш бала тук бала белән уйнамый, тук бала аш булам дип уйламый. Базарга барсаң, балаларыңа бүләк алырга онытма. Бала белән бала булма. Бала була белмәгән кеше егет була алмый. Балага аңлатып сөйләсәң, акылыңа күнәр, аңлатмасаң, урамчы булып гызар. Балага әлбә пешерем дип вәгъдә итмә, итсәң, әлбәттә сүзеңдә тор. Балага каты тормасаң, балага бала булырсың. Балага пычак бирмәсәң, бер җылар, пычак бирсәң, ике җылар. Yazmışığız bürüp koyasın. Etkeyen keyişin bala, her şakı sabı bulap kala. Yazmışığız bürüp koyasın. Ata-ana uya bala, balanıqı şiksiz dala. Fatiha'nı alıp gitiniz, imanla kütsün gününüz, yaktalık sipsin yüzünüz, namazı bilen gönül itiniz. İmanla kütsün gününüz, yaktalık sipsin yüzünüz, namazı bilen ömür yitiriz. Cemmeli dəşi beydi udular, kütə sözünü barır yulağız. Barışılsa da bizinin kül, yanda tutu mümkün tügül, dik bəxtliğine bulağız. Barışılsa da bizinin kül, yanda tutu mümkün tügel, dik bəxtlərin
Ир баланы вакыты җиткәч өйләндерергә кирәк. Байлыкка, исемгә яки матурлыгына алданып балаңа тиң булмаган кызны алу тиешле эш түгел. Йортыңа төшкән киленгә дә үз балаңа карган күз белән карарга кирәк. Үзенең туган үскән йортыннан, сөекле ата-аналарыннан аерылып, йортыңа килгән сынык күңелле бер баланы кыерсытып, аңа ажгарып, ачуланып, аның күңелен бозу, аның «Эй, Раббым» дип Аллаһка зарилык кылып яшен түгү шул кадәр куркыныч бер эш. Әгәр шуның өчен Аллаһы Тәгаләнең ничек итеп газап кылачагын белсәләр, кайната белән кайнана киленнәрен тышка да күтәреп кенә чыгарырлар иде. Менә шуның өчен киленнәрне һәр вакыт балам дип йомшаклык белән генә юмалап йөртергә кирәк. Белмәгән, йортка ярамаган эше булса, кайнана барысын да бертөкләп, матур итеп, үз баласына өйрәткән кебек өйрәтергә, аны һичбер вакыт гаепләмәскә тиеш. Кыз баланы да вакыты җиткәч үзенә муафиq булган бер урынга тапшырырга кирәк. Барасы кешенең холкын, фигылен сынап, дөнья көтә алырдай тәүфиклы, эшлекле булуын тикшереп бирү барыннан да бигрәк кызыңның чын ризалыгы белән бирү тиеш. Үзеңнең бирәсе килгән бер кешене кызга алды мактап, аны ризаландыру яки бик яхшы кеше булса да кызың яратмыйча риза булмаган кешегә ачуланып, куркытып, көчләп бирү, кыз баланы үзенә тиң булмаган карт кешегә бирү, балаңның бәхет-рәхәт ишекләрен кайгы-хәсрәт йозаклары белән бикләү булганлыктан андый гынахлы эшләрдән сакланырга кирәк. Кыз биргәндә мөмкин кадәр гаилә әгъзаларың һәм кызың белән киңәшеп, бергә мәслихәт кылып, гомер итер өчен муафиq булган кешене сайлап бирергә кирәк. Әгәр менә шулай тәрбия итеп, аларның дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булуларына сәбәп булсагыз, аларның өстегездә булган хакларын үтәгән булырсыз һәм картайган көнегездә ул балаларның игелеген күреп, үзегез дә дөнья ахирәт бәхетле булырсыз. Һәрбер адәм баласы саф табигатьтә һәм һәр төрле гөнаһ нәрсәләрдән азат хәлдә дөньяга килә. Соңыннан шул баланы ата-анасы яки яһуди, яки насрани, яки мәҗүси итә. Һәрбер бала ата-анасыннан ислам динендә булган хәлдә дөньяга килсә дә, ата-анасының яки тәрбиячеләр һәм укытучыларның тәрбияләре нәтиҗәсендә аларның төрле юлларга кереп китүләре мәгълүм булганлыгы өчен бу нәрсәгә бик нык игътибар бирергә кирәк. Кечкенәләребезгә мәрхәмәт күрсәтмәүче һәм олыларыбызның хакларын үтәмәүче кеше бездән түгел. Җәмгыятьнең төзек булуы олыларны кадерләү һәм кечкенәләргә карата мәрхәмәтле булуга нигезләнгән. Кечкенәләргә мәрхәмәтле булу аларны һәр вакыт иркәләп тору дигән сүз түгел. Бәлки аларга шәфкать юлы белән әдәп тәрбия бирү, дини һәм дөньяви кирәкләрне өйрәтүдер. Һичбер ата-ана үзенең баласына яхшы тәрбия бирү һәм әдәп, әхлак өйрәтүдән дә артыграк бүләк бирә алмас. Бала ак кәгазь кебек, аңа төрле нәрсә язарга мөмкин. Шуңа күрә ул яхшы тәрбияне дә, яман юлга алып бара торган бозык тәрбияне дә кабул итәргә мөмкин. Вакытында чарасын күреп, балага яхшы тәрбия бирү, аны яман юллардан саклау, ата-ананың баласына бирә ала торган бүләкләрнең иң кыйммәтлесе. Баладан эшен бетертмәсәң, эшкә өйрәттем диме? Бала йыгыла-йыгыла йыгылмаска белер. Бала күргәнен эшләр. Бала кулында йылан үләр. Ягъни, бәбинең бер ушласа, кулын ача белмәүдән нык йомарлавыннан әйтелгән. Балалар бер вакытта зур булырлар. Яхшы булса, нур өстенә нур булырлар. Сабый чакта әдәпсез йөреп үссә, мутлакан бер вакытта хор булырлар.
Балалар кісесінде кәнфит ятмай. Балалык иң бәхетле чак булса да, бала һаман кайчан зур булам дип сорар. Баланы бала арасында якласаң, элекче булыр. Баланы жай бүксәң, күндерерсең, кинәт бүксәң, сындырырсың. Баланы яшьтән ирәт. Баланы яшьтән тый. Баланы кыйнаганчы багананы кыйна. Баланың ашыгуы агачтан яфрак төшкәнче. Баланың башына сукма. Ягъни сугып кыйнап өйрәтү гомумән тәрбия методы түгел. Әмма башына сугудан мие зарарланып, гомерлек гарип яки аңгыра булып калу мөмкин дигәннән. Баланың гаебе ата-ананыкы. Баланың күңелен кайтарма. Баланың сүзе хөкемгә ярамаса да, дауга ярый. Баланың хәсрәте дә үзе белән бергә үсә. Баланы табуына караганда тәрбияләү кыен. Баланы тәрбия үзеңне тәрбия. Ягъни үзеңнең холкың яхшымы начармы икәнен балаңа карап күрерсең һәм үстергәндә белерсең дә күп җитешсезлегеңне төзәтергә өйрәнерсең. Баланы эшкә өйрәт, эшен бетерергә дә өйрәт. Балаңнан кадер күрергә өмет итсәң, тәрбиясен җиткереп ит. Бала өчен башың ватма, эшең булса иртә ятма. Бала өчен юк дигән сүз юк. Бала патшаны җиңгәндей. Бала сүзенә карап йөргән үзе дә бала. Бала таба белдең, өйрәтә дә бел. Урамда салкынча жылы киенди, ашыйсың килсә кайт балам ди. Әниләр кечкенә улларын уйнарга озата көтеп калам ди. Уллары башкага беләм әни ди. Балалар күңеле далада. Ашыга урамга нәрсәдер уйнарга, әниләр күңеле балада. Ашыга урамга нәрсәдер уйнарга, әниләр күңеле балада. Шит җирләрдә авыр сакланып йөрди, авыр булса кайт балам ди. Үскән малайларын әниләр тормышка озата көтеп калам ди. Уллары башкага ярар әни ди. Һаман да ашыга далага. Әниләр күз яшьләре аша елмая, хәерле юл теләп балага. Әниләр күз яшьләре аша елмая, хәерле юл теләп балага. Yıllar üde tıra, balalar gel yolda, kişegi malaylar kırıkta. Hamanda balasın küz yaşları bilen, әниләр кайдадыр узата. Тормышлар катлаулы, үзеңне сакла дип, ни булса да дип без якында. Әниләр ир булган, улларын тагында, озата туган өй янында. Әниләр ир булган, улларын тагында, озата туган өй янында.
оя, кишәге шук бала, инде күптән үзе дә ата. Барам дип гел алга, менәм дип һәр тауга, әнисендә кайчак оныта. Юлның салкын җиле өшетсә, туңдырса, йыгылса да ялгыш ир бала. 6-да булса да, 60-та булса да, балам дип көтәдер ана. 6-да булса да, 60-та булса да, балам дип көтәдер ана. Балам дип көтә һәр ана. Балалар дөнья тормышының зиннәте булып торалар. Алар тормышны тагын да күңеллерәк итәләр, һәм алар аркылы шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек күбәя. Әгәр ата-аналар үзләренең балаларын игелекле итеп үстерсәләр, ул вакытта алар тормышның бизәге булалар. Әгәр балаларын тәрбияләүгә тиешле игътибарны бирмәсәләр, ул вакытта алар зур бәхетсезлек, бәла-каза, газап һәм бетмәс мәшәкатьләре белән ата-ананың тынычлыгын бетерүгә сәбәп булалар. Ата-аналар үзләре дөньяга китергән балалар алдында зур җаваплылык тотканлыкларын яхшы аңларга тиешләр. Ислам дине ата-аналарны үз балаларын ислам рухында тәрбияләүдә җаваплы дип игълан итә. Ислам дине рухында тәрбияләү Аллаһ Тәгаләгә буйсынырга өйрәтүдән гыйбарәт. 7 яшьтән балаларыгызны намаз укырга өйрәтегез, 10 яшьтән соң көчләп укытыгыз. Баланы берәр эшкә яшьтән гадәтләндерү үскәч ул эшне калдырмауга сәбәп була. Рәсүлебезнең бу зур хикмәтле үгетен бөтен дөнья халкы куллана. Алар үзләренең балаларын мәктәпкә 7 яшь тулгач кына бирәләр. Җиде яшенә җиткәч, балаларын намаз укырга өйрәтмәгән, 10 яшенә җиткәч мәҗбүр итмәгән ата-аналар зур ялгышлык җибәргән булалар, һәм алар шул ялгышлыклары өчен Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәкләр. Эш шунда. Һәр гаилә ишар кошчыкларының таянычы һәм яшәү мөхите булып тора. Аларында үсә һәм бу шулганышта аларның фигыле, хылкы, табигате һәм шәхесе тәрбияләнә. Менә шул чәчәк отырга җыенган берләрне дөрес итеп тукландыру һәм аларга дөрес юнәлеш бирүдә ата-ана гаять зур роль уйный. Акыллы ата-аналар үз балаларының психологик үзенчәлекләрен яхшы беләләр һәм алар балаларының саф һәм керсез күңелләренә үтеп керү һәм тиешле юнәлеш бирү өчен төрле ысуллар кулланалар. Ата-аналар төрле ысуллар белән балаларының мәхәббәтен яуларга, яшь үзенчәлегенә таянып, алар белән якынаярга тырышалар. Бергәләшеп уйныйлар һәм шаярталар. Ярату сүзләре белән балаларының күңеленә үтеп керәләр. Нәтиҗәдә балалар әти-әниләрен ярата башлыйлар. Шуннан соң балалар ата-аналарның үгет-нәсихәтләрен дәртләнеп тыңлыйлар һәм аларга чын күңелләреннән ышана башлыйлар. Яратуга һәм ышанычка нигезләнгән буйсынуның кырыслыкка, көчләүгә, изелүгә һәм төрле тыюларга нигезләнгән буйсынудан аермасы гаять зур. Бала табу бер читен, тәрбиясе 10 читен. Бала туса заманасына охшар. Бала уйнаудан туймас. Бала уңган хатынның бер кулын бәйли, уңмаган хатынның 2 кулын бәйли. Бала урамда көненә 40 чакрым җир чаба. Бала үстерсәң буен гына түгел, акылын да үстер. Бала чагага ата-ана мал биргәннән акыл биргәне артык.
Білдіксіз кіші бала шаға білән утырдаш болар. Бала шаға тәрбиесі утқа суға түшірір. Бала шаға үстіру шевеш үстіру түгіл. Бала шақтан кірген ғадәт ғымырге қалар. Бала шкафны юққа ғына ашып қарамай. Бек үсмә буйың білән су буйламассың. Яғни, қырға буй үстірушілер турында. Физик тәрбие үзігіне жетмей, ақыл тәрбиесі білән бірге барырға тиеш. Бешік кең дүнияға ешік. Бештен өткен бешіктен шыққан. Яғни, инде бәләкей бала түгел, өзі білірге тиеш деген орында, әйтім орынында да келе. Бұ дүнияның рәхәт шағы сабый бала шақта. Буй үстіргенші ақыл үстір. Дәулет ишіктен, бала бешіктен. Әдәм баласын түгел, аю баласын да берге иретелер. Әдәплі, күлмәгі сәдәплі, өзі матур ғадәтлі. Жан көк дусыңнан ялан аяқлы бала бездірір. Яғни, тәрбиесіз баланы мәжіліске ерту яки баланың артта сөйленген сөзләріне әйтіп салуы кәбек хәлләр. Заманасына күрә баласы, атына күрә шанасы. Я балаңны жеңіп ана бол, я балаңа өзің бала бол. Яш балаларның иң мұқтаж булдықлары нәрсә? Ашық ес. Я ыруыннан, я ахылығыннан. Йүгіргенші үрмәләп ерірге ирен. Кемнеке? Онықы. Яғни, бала үшін ғайбәттен һәм жауаплықтан қорқу орынында итілі. Сандуғашны күредім таңда, алмағашына қонған. Бірінші тапқыр янынан бала қайын ұшырған. Тауышында ишітәмен, сағышта сүйінішті. Балаңны шитке жібәрі, шатлықта күйенішті. Тауышында ишітәмен, сағышта сүйінішті. Балаңны шитке жібәрі, шатлықта күйенішті. Қанатын қағып сайрыю, сүйінәдір күрәсің. Аңлайм екен баласы үшін, утқа суға кірәсін. Тауышында ишітәмен, сағышта сүйінішті. Балаңны шитке жібәрі, шатлықта күйенішті. Тауышында ишітәмен, сағышта сүйінішті. Балаңны шитке жібәрі, шатлықта күйенішті. Күннәні башлана,
Үзлеп күтү сагышлар Югалмасмы бу тырмышта Сындырмасмы ялыгышлар Тавышында ишетәмен Сагышта сөйініште Балаңны шиткә җибәрү Шатлыкта көйенештә Тавышында ишетәмен Сагышта сөйініште Балаңны шиткә җибәрү Шатлыкта көйенештә Балаңны шиткә җибәрү Шатлыкта көйенештә Шатлыкта көйенештә Шәфкатьлелек ислам диненең аерылгысыз сыйфатларыннан берсе булып тора. Аллаһ илчесе һәр вакыт кешеләрнең күңелендә шәфкатьлелек, кешелеклелек сыйфатларын арттырырга омтылган. Бер вакыт пәйгамбәребез янына бер бәдәви килә дә: "Син балаларыңны үбәсеңмени? Мин аларны бер вакытта да үпкәнем юк" ди. Аңа каршы пәйгамбәребез булай ди: Әгәр Аллаһ Тәгалә синең йөрәгеңне шәфкатьлелектән мәхрүм иткән икән, мин нәрсә эшлим соң? Пәйгамбәребезнең үгет нәсихәтләрен белгән саф мөселман балаларын бер вакытта да чырайын җимереп каршыламый. Үзенең табигаты белән коры һәм рәхимсез кеше булса да, алар белән коры итеп сөйләшми, тупас һәм дурфа сүзләр әйтми. Чөнки ислам дине аның йөрәген йомшарткан, мәхәббәт ялкыннарын көчәйткән була. Инде балаларга килгәндә, бер шагыйрьнең әйтүенчә, алар җир өстендә йөрүче йөрәк бөртекләре. Ата-аналар һәр вакыт балалары өчен үзләрен курбан итәргә әзер. Менә шуңа күрә үзләренең байлыкларын балаларына туздырганга саф мөселманның күңеле һәр вакыт шат һәм разый. Саф мөселман балаларын ташлап, аларны мохтаҗлыкка һәм хәлакәткә дучар итми. Кайбер кешеләр Аллаһ Тәгаләдән малайлар гына бирүен сорыйлар, кызлар булуын теләмиләр. Ләкин бит кыз бала ата-анасына карата түземлерәк була. Тиешле дәрәҗәдә аларны тәрбияли һәм наслый белә. Әгәр алар кыз балалар тәрбияләп үстергән ата-ананы нинди бүләкләр көткәнен белсәләр, һич шиксез үзләренә дә шуны теләрләр иде. Кемнең 3 кыз баласы булып, әгәр аларга карата түземле, сабыр булып, аларга хәзинәсендә булганны ошатса, эшертсә һәм киендерсә, шул кызлар аңа кыямәт көнендә уттан пәрдә булачак. Кеше үз баласының гаебен белмәс, башкалар белер. Күп әрләмә, әрсез итәрсең, бикләмә, угыры итәрсең. Казанга тимә, карасы югар, балага тимә, бәләсе югар. Малай кулына акча керсә, көчек сатып алыр. Оясында ни булса, ычканында шул була. Өеңдә ни юк булса, бала шуны сорый. Сабый белән сабый булма. Сугып тимерне генә йомшарталар. Ягъни хатын һәм бала кыйнауга каршы мисалдан әйтәләр. Сүз белән кермәгән таяк белән кермәс. Тимер эретсәң, күмерне аяма, бала үстерсәң, ризыкны аяма. Төпчек бала иркә була. Үзең капканнан тәмлене каптырма, үзең ятканнан йомшакка яткырма. Төрдәше, үзеңнән тәмлене ашатма, үзеңнән йомшакка яткырма.
ягъни баланы артык иркәләп кенәз итеп үстермәскә икәнлек турында. Хәләл сөт дигән холыклы булыр. Холыксыз балалар юк, холыксыз ата-аналар бар. Һәрбер яшьнең үз хөкеме бар, сабый чакның хөкеме уен. Шүлмәкче баласын шүлмәкне ватма дип алдан кыйнап куйгандай. Yaş diler, Allah diler ağarga. Emmemkinime bala küngüle, ağlamışa yıllarga. Emmekiyet dilaşla, es-sanıran keydip. Benim için inkadirlim, etken birlenen kendim. Emmekiyet dilaşla, es-sanıran keydip. Benim için inkadirlim, etken birlenen kendim. Bala küngüle yumuşak bula, şista bula iken ul. Bir gınaksız in şistası, in sabırı iken ul. Emmekiyet dilaşla, es-sanıran keydip. Benim için inkadirlim, etken birlenen kendim. Emmekiyet dilaşla, es-sanıran keydip. Benim için inkadirlim, etken birlenen kendim. Bala canlı bulsun küngülün, şista bulsun yüreğin. Vaklık sapılık şaşıp tursun, şumut kara gözlerin. Emmekiyet dilaşla, es-sanıran keydip. Benim için inkadirlim, etken birlenen kendim. Emmekiyet dilaşla, es-sanıran keydip. Benim için inkadirlim, etken birlenen kendim. Benim için inkadirlim, etken birlenen kendim. Яшәеш дине буларак, ислам кешеләренең чынбарлык хәлен белә һәм аларның шулай ук төрле вакыттагы әһәмиятле проблемаларын да күздән югалтмый. Мәсәлән, әгәр кыз бала иреннән аерылып, атасы йортына кайтса, ата кеше балалары күп булу сәбәпле кыен хәлдә кала. Аерылып кайткан кызын үз канаты астына алган өчен Пәйгамбәребез ул кешенең хәернең иң әһәмиятле бер төренә лаеклы кеше булуын аңлаткан. Ислам динен тотучы ата-ана үз балаларының нәрсә укулары, нәрсә язулары, нәрсә белән кызыксынулары, буш вакытларын кайда һәм кемнәр белән үткәрүләре хакында һәр вакыт кызыксынып торалар. Әгәр алар балаларының читкә тайпылышларын, начар иптәшләр белән аралашуларын, шикле урыннарда булуларын, яисә тәмәке тарту кебек начар гадәтләргә бәйле булуларын, яисә тыелган һәм кирәкмәгән уеннар белән мавыгып китүләрен күрсәләр, алар йомшак һәм шул ук вакытта тәвәккәл итеп, аларны хак юлга кире кайтарырга тырышалар. Балаларның укыган китаплары аларның аңын үстерергә,
оларда көркәм әхлаки сыйфатлар тәрбияләргә тиеш. Аларның акыл сәләтен юкка чыгарырга, аларга электән хас булган яхшы гадәтләрен бозарга һәм күңелләрендәге игелек очкыннарын сөндерергә тиеш түгел. Аларның мавыгулары җаннарында яхшылык, изгелекне арттырырга, әшәкелеккә урын калдырмаска тиеш. Баланы иптәшләре үзләре артыннан тәмугка түгел, җәннәткә алып барырга, ялгышлыкка түгел, дөреслеккә юл күрсәтергә тиешләр. Әгәр ата-аналар балалары алдындагы җаваплыкны тоеп, аларга кирәкле игътибарны бирсәләр, нәтиҗәдә балалары үзләре эшендә, җәмгыять эшендә файдалы булалар. Әгәр тиешле игътибарны бирмәсәләр, балалары үзләре эшендә, башкалар эшендә фәкать явызлык тудыручы гына булалар. Аллаһы Тәгаләдән куркыгыз һәм балаларыгызга карата гадел булыгыз. Тәрбиянең иң акыллы ысулларының берсе балаларның бөтенесенә дә бер тигез итеп карау. Бер кайчанда араларыннан берәрсен артыграк яратмау. Чөнки әгәр бала үзен башкалар белән бер тигез икәнлеген сизеп торса, ул рухи яктан сәламәт булып үсә һәм үзен иркен тота. Туганнарына карата нәфрәтле булмый, киресенчә киң күңелле, ихтирамлы була. Үзләре әдәп әхлаклы булган ата-ана үзләренең яхшы үрнәге, балалары белән аралашудагы гаделлекләре һәм аларны тиешенчә кайгыртулары нәтиҗәсендә кешелекле һәм Коръән хөкемнәре белән яшәүче балалар тәрбияләнә. Аллаһның ярдәме кешенең мәшәкатенә һәм мохтаҗлыгына, сабыры исә кайгының дәрәҗәсенә карап килә. Кеше күп бала чагы иясе булдым дип курыкмасын һәм аларның ризыгы өчен кайгырмасын. Чөнки һәр кемне ризыкландыручы Аллаһы Тәгалә. Май шәме яндыручы кешегә Аллаһы Тәгалә май шәме, балавыз шәме яндыручыга балавыз шәме бирер. Һәр кеше үзенә тиешлене табар. Күпләребез мин тиеш булган дәрәҗәне тапмадым дип әйтә. Ул без уйлаган тиешлелек үзебез корган фараз гына. Аллаһы Тәгалә тарафыннан бирелгән чын тиешлелек түгел. Әгәр чын тиешлелекнең хакыйкатен аңласаң, телдән язар иде. Баланың кылык кылмышына мисалдаш мәкальләр. Бала кош очар, кунар агачын тапмас. Кулдан ашаган кош ерак очмас. Йортта асраган кош ерак очмас. Кулга өйрәнгән кош кырда адашыр. Күзәме ишкан кош кунарга агач тапмас. Ягъни максатсыз, идеалсыз бала. Өйдә үскән бозау яланда үгез булмас. Туа мүгез чыкмый, тора мүгез чыга. Бер куйдан акта туа, карада. Юл буенда үскән ырлык бер вакытта да җитешми, ягъни урам тәрбиясе. Яшь тай тибүчән була. Тай типсә нык тибәр. Өчүкы мыек карга булмас. Алгы көпчәк каян тәгәрәсә, арты да шуннан тәгәрәр. Оясында ни күрсә, ычканда шуна күрә. Бөркетнең канаты ычканда ныгый. Баланы катылык белән көндерү һәм җайлап өйрәтүгә мисалдаш мәкальләр. Каршы агачка каты чөй. Ашы белән төзәтәләр, татлы белән бузалар. Ябалакны сыйпау белән шуңкар булмас,
ябағаны мақтау белән тулпар булмас. Аюны да биргә иретәләр. Бәйләмәгән аю бейеми. Дилбегәңне каты тот. Атың булса кыска тот. Атым яхшы дип чыбыркыңны куйма. Айт дигәндә ялт итеп тор. Ат ирәнмим диде, авызлык иретә. Юкәши имән яра, ягъни йомшаклык белән җайга китерү. Җайына сыпырсаң юрга булыр, кирегә сыпырсаң чыгынчы булыр. 30 ел бер якка янтайып үскән агач 30 көндә тураймас. Шүлмәкне бәреп ваткач ямамыйлар. Атыңның көченә күрә йөкләт. Тәртә кыска дип атның башын кисмиләр. Атны чыбык белән кума, солы белән ку. Камчыга ат чыдамас, тамчыга таш чыдамас. Ат яхшы булса, чыбыркка кирәкми. Атны сыйпап иретәләр. Яхшы атка дилбегә кагу җитә. Тун сыпырганны, ат сыйлаганны ярата. Майланмаган кайыш тиз эзелер. Бик кыссаң үтерерсең, йомшак тотсаң, очырырсың. Сугып тимерне генә йомшарталар. Бәләкәй атны макта, олы атны җик. Баланы яшьтән бөгүгә мисалдаш мәкалләр. Агач чыбык чакта бөгелә. Чыбык чакта бөгелмәгән таяк булгач бөгелмәс. Кәкрәйеп каткан агачны төзәйтеп булмый. Талны чыбык чагында бөгеп кал. Этне кешегендә ирет. Тал чагында бükмәсәң, таяк булгач бөгә алмассың. Чыбыкны яшьтән үрәләр. Коры чыбык бөгелмәс. Малны яшьли җигәргә, талны яшьли бөгәргә кирәк. Балага әйләнә-тирәнең йогынтысына мисалдаш мәкалләр. Яр башына үскән агач ярдан очар. Алма янында яткан бәрәңге алма тәмәйткән, бәрәңге янында яткан алма бәрәңге тәмәйткән. Күп исле гөлләр арасында бер иссез гөл исле булган. Күп иссез гөл арасында бер исле гөл иссез булган. Бер чирек алма бөтен йөкне чиретә. Исле май кибетенә керсәң, исе йыгар, тимерче алачагына керсәң, кырымы йыгар. Җиренә күрә җиләге. Яхшы җиргә төшкән орлак югалмый. Сусыз агач җимеш бирмәс. Кояш төшми, алма пешми.
Кош булсын иде улларым, Кабат-кабат дога кылырга дип, күтәрелә минем кулларым. Бәхет телим кабул булсын, мең яшә йөрәк ярам. Әти-әни догасыннан тайпылма читкә балам. Әти-әни догасыннан тайпылма читкә балам. Тайпылма читкә балам. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Яхшы җиргә төшкән орлык югалмый» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Татар халык мәкальләре китабыннан һәм интернет челтәреннән алынды. Ә инде музыкаль яктан Флорида Исмәгыйлова башкаруындагы «Балаларга Фатиха» җыры, Илсия Бәдретдинова башкаруындагы «Ана һәм бала», Фирзар Муртазин башкаруындагы «Баланы читкә җибәрү», Салават Фатхетдинов башкаруындагы «Бала күңеле» һәм Зөлфия Шакирова башкаруындагы «Балаларга теләк» исемле җырлар бизәде.